Татарстан Дәүләт Советы 11-нче сессиясен Илшат абый Аминов Габдулла Тукай шигыреннән башлады. Бара милләт зәгыйф, абыныр абынмас. Сүнә яшьләрдә ут, кабыныр кабынмас. Кичә якты ва милли бер күңелдән. Бүген тышкан утыдай нур күрмәс. Бара милләт зәгыйф, абыныр абынмас. Сүнә яшьләрдә ут, кабыныр кабынмас. Кичә якты ва милли бер күңелдән. Бүген тышкан утыдай нур күрмәс. Я просто для себя задаю вопрос, бездә тышкан утыдай нур күренер микән, юк микән? Һәм инде милләттәшләрем сездән сорыйсым килә. Без кая таба барабыз? Безнең ут яныр микән? Без тышкан утыдай нур бездә күренер микән? Без татар теле турында, милләт турында уйлыйбызмы? Аның алдагысы, аның киләчәге нинди дип без үзебезгә сорау, шундый сорау бирәбезме? Ну, во-первых, пока мы тут ломали копья, этот приказ о переименовании родных языков, языки народов Российской Федерации Министерством просвещения уже подписан. Госпожой Янпольской абсолютно безосновательно обществу навязывается противопоставление русского и других языков. Почему это делаем? Почему это? Это же богатство, когда многонациональная Россия, почти 200 разных наций, это богатство, их надо сохранять. И потом, тем более Янпольская, она же был депутатом от нашей республики, она что, не ездила по деревням, что ли, по нашей, это такое заявлять? Она лично меня как татарин обидела, я не знаю, как быть. Біздің бұрынғы бабайлар әйткәннәр, илі барының тілі бар deyip, илі юкның тілі юк. Менә сіз иктибар итегез, ул 2004 елдан башланды, мәктәпләрдә милли компонентны алып ташлаудан, һәм шуннан соң әкрен-әкрен алар шушы үзләренең башка телләрне, рус теленнән башка гайры телләрне юкка чыгару сәясәтен системалы рәвештә алып баралар. Безнең инде хәбиләбез Янпольская әйтүе буенча, безнең хәзер туган тел түгел, языки народов Российской Федерации дип атала. Никто не мешает в образовательных стандартах оставить термин, ну хорошо, если вы хотите, родные языки народов Российской Федерации. Родной русский язык. Здесь нет никакого противоречия. Но, к сожалению, федеральные структуры пошли дальше. В младших классах решено сократить преподавание родного языка с 2 часов на 1 час. Что мы сможем за 1 час в неделю, какой родной язык преподавать нашим детям? Илшат абый бик дөрес мәсьәләне күтәрде, телләр мәсьәләсе турында. Чөнки безнең туган телебез татар телеме, мари булса ул мари теле, Башкортстаннан яшәүче башкорт теле була. Урыс теле дә бездә туган тел. Әмма дә ләкин безнең үз җиребездә үскән, үз җиребезнең ана телебезнең, әби бабай телебезне ишетеп үскән, безнең үзебезнең милли тел бар. Складывается непонятная тенденция некоторых федеральных органов власти принимать подобные судьбоносные законы, не советуясь с регионами, не обсуждая их с регионами. И мне кажется, это очень опасная тенденция. Бу, әлбәттә, бу гасырда гына башланган эш түгел. Без әгәр дә тарихка карасак, ул инде гасырлар буена килә торган сәясәт. Сегодня в России используется более 155 языков. Если мы запрещаем людям считать язык своего народа родным, то мы нарушаем статью 68 Конституции России, гарантирующую всем народам право на сохранение родного языка. Почти 28 миллионов человек нерусских, что Россия для нас не родина, что ли? Что мы не воевали во время Великой Отечественной войны, что ли? Что наши братья, там, внуки и тогдашние ребята воюют сейчас в специальной военной операции, что для России не родина, что ли? Это неправильная тенденция принимать законы, которые входят, если вы знаете, по Конституции. Я не буду перечислять здесь статьи, их очень много. Это переходят все предметы совместного ведения, вообще-то. Тем не менее, они принимаются вот такой вот в обстановке, я бы сказал, даже повышенной секретности. Почему? Чего мы боимся? Мәскәүдәге татарлар штабы Илшат абый Аминовның сүзләрен хуплый. Без әлбәттә аның белән килешәбез. Чөнки безнең барыбызның да үзебезнең якын булган телебез бар. Әйе, урыс теле дә безгә туган тел. Россия халкы безнең өчен туган халык. Россия Федерация безнең өчен милләт. Әмма дә ләкин инде үзебезнең дә үз телебез бар. Татар телеме, башкорт телеме, мари теле дә. Россия Федерациясында 20 миллионга якын урыс телләгенә сөйләшмәгән кешеләр бар. Аларның да үз телләре бар. Алар шулай ук Россия Федерациясында яшиләр. Алар шулай ук үз ана телендә сөйләшәләр.
татар теле булсынмы ул, чечен теле булсынмы ул, аларның фикерләрен белешеп, без риза, безнең урыс телендә риза без өйрәнергә. Әмма дә ләкин безнең үз телебезне дә өйрәнергә тиеш. Ана телебезне, милли хисебезне киргән. Менә милли хис. Телисеңме син, теләмисеңме, ана сөтенә кирип каныбызда яши. Милли хис, телисеңме, теләмисеңме, ана сөте белән кирип каныбызда яши. Ата бабаларыбызның васияте аманаты булып яши. Безнең әби бабайлар, ата-аналарыбыз татар телендә сөйләштеләр. Башкортлар да башкортларча. Без аны онытмаска тиеш. Без аларны саклап, алдагы буынга тапшырырга тиешбез. Урыс телендә өйрәник. Үз ана телебезне дә өйрәник. Ул безнең үз ана теле булырга тиеш. Родной язык булырга тиеш. Шуңа күрә инде Госсоветның 11-нче сессиядә үткәрелгән сорауларны без хуплыйбыз. Кирәк булса без әзер хатларны язырга, яшьләрнең фикерләрен алып, Россия Федерациясы правительствына кертергә без әзер. Я, конечно, хотел бы, Фарид Харуч, исходя из вашего предложения, чтобы мы, естественно, этот вопрос взяли на свой депутатский контроль, потому что у нас есть вполне законные, возможные, в том числе подачи в Конституционный суд, чтобы проверить тот же приказ Министерства образования на законность и соответствие Конституции. Как я не понимаю, как он может быть принят, если соответствующего закона еще нет. На базе чего был составлен этот приказ? Я не знаю. Я не знаю законных оснований для приказа Министерства образования Российской Федерации. Его еще нет, потому что закона еще нет. Поэтому, безусловно, этот вопрос требует огромного внимания, коллеги, депутатского корпуса. Он непростой. Но тут не нужно, как говорится, поднимать руку кверху и говорить, все пропало, этот язык исчезнет. Нет, надо спокойно работать, заниматься конструктивной, законодательной деятельностью, посылать туда свои возражения, если нужно, подавать в Конституционный суд для того, чтобы отстоять право, записанное в Конституции, повторяю, Российской Федерации, право народов на изучение, поддержку, развитие родных языков. Bütün Dünya Tatar Kongresi белән берлектә, Татарстан Республикасы хөкүмәте берлектә без эшләргә әзер, бу читрикле мәсьәләне без күтәрергә әзер һәм инде Россия Федерация хөкүмәте белән бергә эшләп, тайгак юлга басмыйча гына, милли радикаль уйларны уйламыйча гына матур итеп ул сорауны бердән булып, бергә булып ясарга һәм инде читрикле мәсьәләне күтәрмичә генә тормышка ашырга без әзер. Без һәр вакытта ничек безнең Россия Федерация хөкүмәте ничек әйтә, Татарстан Республика хөкүмәте аларга карап, без шулай ук юл тотабыз, шулай ук без барабыз. Аларның юллары буенча, аларның әйткән юлы буенча. Габдулла Тукайның шундый шигырьләре бар. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Ул сүзләрдә нәрсә әйтелгән? Син туган тел аркылы гына, син туган телеңне белсәң, син дөньяны күрә аласың. Син калган телләрне дә белерсең. Әмма дә ләкин үз туган телеңне белергә кирәк. Үз гореф-гадәтләрен онытырга тиеш. Үз милләтең турында онытмаска тиеш. Ничек әби бабайларың яшәгән, ничек дөнья корганнар, ничек аларның зиратларын карарга кирәк. Аларның зиратларына барып, Аллаһ Тәгаләнең сорап, аларның гынахларын кичерсең дип, без онытмаска тиеш. Үткәне онытсак, без алдагыны түзә алмыйбыз. Шуңа күрә үткәне онытмыйча гына алдагыбызны төзик, әби бабайларыбыз белән, ата-аналарыбыз белән, оныкларыбыз белән, балаларыбыз белән, яшьләр белән татарча, саф, матур татарча сөйләшик. Татарча квестлар, татарча уеннар үткәрик, татар милләтебезне күтәрик. Иң безнең теләкләр, кулга-кул уйларыбыз, якты язмышларга таба барасы юлларыбыз. Шуңа күрә һәр милләт белән бергә дус булып, дус яшәп, кулга-кул иңгә-иң тотып, алга барга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен.